Bugün Мәулид бәйрәме кичәсе. Ягъни Мөхәммәд пәйгамбәребезнең туган көне. Бу кичә барыбыз өчен дә улуг бәйрәм. Чыгарылышыбызны Ислам сәхифәсе дәвам итә. Сүзне Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Татарстанда көннән-көн иман йортлары артып тора, искеләре яңартыла. Бүгенге чыгарылышыбызда Буа районының Килдурас авылы мәчете эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Әле күптән түгел генә авылның бай тарихлы мәчетендә төзекләндерү эшләре тәмамланды. Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ. Мәчет мәсьәләсе bizning endi 90-yilda birinchi ko'tarildi masjid manoransi. Ondan so'ng yana remontlab bizning o'zimizning tag'ida Lash yog'idan chiquvchi G'imronov Rashad Qaribullo o'g'li. Ул benim әле ни түгел, авылда ханатыл күршедә булып торарак, бик горурланабыз, анага зур рәхмәт. Әле күптән түгел генә менә бу бинага ремонт кирәк булды. Ул яна үзенең ярдәм кулын сузды. Һәр даим ярдәм итүчеләр нәселе хөрмәтенә әлеге мәчетнең исеме дә Гыймран дип атала. Шулай ук мәчет салдыруда башлап йөрүчеләр исемлегендә Нигъмәтҗан Мөхәммәтҗанов та бар. Гомумән Килдурас мәхәлләсенең тарихи юлы озын. Тәүгесе 1839 елларга барып тоташа. Архив чыганакларында Габди Кылмөхәммәтов мулла булып торуы искәртелә. Совет чорында Килдуразда атаклы дин әһле Камәрдин хәзрәт Салихов имамлык итә. Яңа гасырга әйләнеп кайтсак та, дини белеме булучыларга кытлык юк бу авылда. Аузу биллахи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мин Килдурас авыл мәчетенең Кадим абый хәзрәтебез Кадим абыйның ярдәмчесе булып, имам үзе юкта имам вазифасында башкарам, булай мәзин вазифасында башкарам. Мәчет ул авыл халкы өчен бик кирәк. Ул уйландыра да, җыя да, тәрбияли дә. Мәчетле авыл иманлы да, нурлы да ди халык. Халык әйтсә, хак әйтә. Менә бүген көндә җәма намазына килдем. Мәчеткә шулай йөрибез. Иләй намазларына да, җәма намазларына да, гайет намазларында бигрәк тә тулы була мәчетебез. Әлхәмдүлилләh шөкер, бөтен авылдашлар кайта, яшьләр киләләр. Элеккеге тарихыбызны барласак, авылларның дәрәҗәсе аның мәчет, мәдрәсәле булуы белән билгеләнгән. Азан кешеләрне Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылырга, намазга чакыра. Азан тавышы матур тойгылар тәрбияли. Күңелендә иманы булган кеше бу тавышны якын итеп кабул итә. Киләчәгебезнең әдәп әхлагын кайгыртып яшәүче, игелекле эшләр башкаручы иманлы кешеләр күбрәк булсын дигән теләктә киләсе җомгага кадәр сау булашам. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.